чистартылып ашалган мандарин безне берничә минутка яңа елга якынайта. Сәлам дуслар, якынлашып килүче яңа еллар белән сезне һәм инде бүгенге тәмле көрәшебездә кунакта чын-чынлап безнең бәйрәмебездә бәйрәмче кунакларыбыз, эстрадабызның яраткан җырчылары, халкыбызның яраткан җырчылары. Иң матур дуэтларның берсе минемчә Татарстанның халык артистлары Зәйнәп Фәргадинова һәм Зөфәр Билалов, Зөфәр Билалов һәм Зәйнәп Фәргадинова. Зөфәр абый, сәлам. Исәнме булабыз? Сез бәйрәмнәр белән сезне якынлашып килүче яңа еллар белән. Рәхмәт. Яңа еллар белән хөрмәтле тамашачыларыбызны. Инде сезне безнең ашсыз бүлмәсендә менә шундый тантаналы рәвештә дип әйтик, яңа елга берничә сәгать вакыт калган мәлдә күрүбезгә шатбыз. Рәхмәт. Бәйрәмнәр белән. Рәхмәт. Булар да шулай ук. Якынлашып яңа еллар белән безнең ашсыз бүлмәсендә без инде менә ничә еллар дәвамында сөйләшүләр алып барып, Зәйнәп апа беренче килгәндә дә бик алып килмәкче идек. Булып чыкмады, ниһаять. Тарихи мизгилләр. Әйдә моның өчен кулчабыйк мәллә. Бер кулчабыйк әле. Һәрбер нәрсәгә өлгергә кирәк. Һәрбер нәрсәнең үз вакыты була. Шуңа күрә димәк, Зөфәр Билалов инде шушы көннәргә җиткәч өлгергән шушы тапшыруга килергә дип әйтим. Моңынча мин Зәйнәп апам пешергәнне, яни апалар пешергәнне ашарга гына ярата дирим. Хәзер әзрәк турашырга да ярата башладым. Шулаймы? Килдем. Тормышында сезнең яңа һөнәр барлыкка килә турау. Турашу. Яңа этап. Без бүген чынлап та күрбез, мин бераздан шикләнгән идем, гомумән Зөфәр абыйның пешергәнен күргән юк бит инде, мин аны күрә дә алмыйм. Сырым пешерә беләм ул гомумән. Белә. Гомумән булат, ул ират әгәрдә тотынса, әйткән сүзне ишеткәнең бармы синең халкыбызның телендә нәрсә? Ират әгәрдә ашарга, пешерергә тотынса, фирештә уң канатын тыга дигән сүз бар. Бүген Ират нәрсә генә пешерсә дә ул барса тәмне, әлбәттә тотынсын гына. Иң мөһиме тотыну. Бүген фәрештәләр ризык ашыйсы бар икән әле. Алла бирсен. Инде уйлап торам, безнең стилебездә ризыклардан, булган ризыклардан без бәйрәмчә ризык әзерләрбез дип чынлап та. Яңа елга мөнәсәбәткә сез үзегез нәрсә әзерлисез һәм бүген нәрсә белән безне, мине һәм бер-беребезне сыйлаячакбыз. Яңа ел киченә әлбәттә алдан ук әзерләнеп куясың бит инде. Беренчедән ул пилмән иң пилмәнне әзерләп куясың бер атналык инде әлбәттә холодильник тулы, соткычка, морозилка әйе. Димәк сезнең бүген соткычыгыз инде тулы. Тулы. Аңлашылды. Аннан соң голубцы дигән бик уңайлы ризык бит. Кайчанда аласың да, морозилкага куясың бөтенсен. Бер кичтә пилмән, бер кичтә голубцы. Бер кичтә манты. Әле манты да бар. Беренче көн, икенче көн, Пакетләрен бөтенсен ясап морозилкада әзер инде ул, әлбәттә. Ай, бәхетле дә инде сезгә. Күренмеш әле. Әйе, менә шундый эләкте мин аңарга. Анекдоттагы кебек. Бүген безнең стилебездә табылмызда. Тәмле көрәштән Дөресен әйткәндә, кабак быел бакчабызда кабак бик нык уңды. Әйме, әле аның самый витаминын саклап, әле язга кадәр булачагы. Өлгергән дип инде витаминнары сакланган әле бу вакытка. Декабрьдә, әле январьда да, февральдә да әйбәтләп кенә чертмичә генә әйбәт кенә тотсаң, әйбәт җир сакласаң, аның витаминнары узакка саклана. Бик күп уңганлыктан кабак, шуңа күрә без бүген безнең кабагыздан. Әйе, без бүген Алла бирсә кабак бәлеше пешерәбез. Яңа ел Диновичный сәчләр икән бүген. Яңа ел сәле нинди салатсыз булмый әле? Оливье дигән балалар инде. Оливье, аның беренче исемен, икенче исеме кышкы салат. Чит илдә беләсез килсә, аны хәтта әйтәләр икән рус салаты дип. Рус салаты. Рус салаты. Әйе. Шулай булар, бездә инде оливье булсын. Димәк, оливье салаты. Бездә татарча салат. Бездә татарча. Зәйнәп Фәргадинованың кабак бәлеше. Син дә бит бер кайчан ясап караган дип беләсез индеме? Әйе. Һәм бу эштә безгә ярдәмгә киләчәк бүген безнең тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт-саба заводы ашык акционерлык җәмгыяте. Кукмара сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт-саба Германия технологиясе буенча үзебездә Россиядә җитештерелә. Уңайлы өчен әлеге заманча савыт-сабаны интернет кибет ашада алырга мөмкин. Кукмара мәрмәр ислекле инновацион савыт-сабалар тәкъдим итә. Мондый югары технологик ислек сезнең савыт-сабагызның тышкы кыяфәтен бизәп, аны чистартуны җиңелләштерә һәм сезгә тагын да яхшырак кулинар шедеврлар ясарга ярдәм итә. Кастрюль, таба һәм чуеннарны Кукмара коллекциясендә табарсыз. Һәм дуслар, шуңа игътибар итегез, Кукмара продукциясын алганда аның һәр савытының астында куелып язылган Кукмара дигән логотип бар. Бары тик сыйфатлы савыт-сабагына алыгыз. Инде бүгенге бәйрәмчә яңа ел алды тапшырыбызны
дәвам итәргә кирәк һәм тураша башларга нәрсәдер эшли башларга кирәк. Чөнки сәгать суга яңа елга кайтып җитәргә кирәк. Мин әзер. Булат, без иң беренче эшне кабактан башлыйбыз. Алабыз аны, моны ярырга кирәк, ичендәге төшләрен алып, тышын чистартып, турап, әзрәк кенә туз сибеп куярга кирәк. Моның өчен иң авыр эшне Мизүфәргә тапшырам. Әлбәттә, аңа тапшырырга кирәк. Ул бит безнең тураучы бүген. Бүгенге баш тураучы ролендә. Сопник. Әйдә. Инде безгә диге белән тар ярмасын пешерер өчен кирәк булачак кайнаган су, соңга шабылмый. Юк, кайнап чыгарга тиеш. Кайнаган суга гына салабыз ярмаларны. Шулай. Шулай бар идек шулай. Жуаларга кирәк дуслар, алдан жуып куймагыз шулай. Иң кирәге. Зейнәп Родинова киңәшләре бетерсез. Инде Зейнәп апа, Зейнәп ханым, Зөфәр абый турашлау. Турый. Без сөйләшик менә сезнең быел гомумән бик матур, истәлекле ел дип әйтик, сезнең сәхнәдә иҗатта 25 ел. Гаилә корганга 20 ел дигән әле менә күптән түгел бер интервьюгызны укыган идем мин сезнең. Ягъни 27 ел булгач, димәк 20 ел өйләнешкәнсез. Аннан соң 2 елдан соң сәхнә чыктыңыз. Гомумән ул өйләнешүсен булган декабрь аенда шулай кыш көннәрендә. Әйе. 17 декабрьдә дөрес әйтәсең була, дөрес. Булды ул кайда? Балык бистәсе. Әйе, Зөфәрләрнең авылында безнең туй узды инде. Балык бистәсенең Олы елга дигән авылында. Язылыштык без шунда. Язылыш шул авылда булды. Авылда булды язылу, суык клубта. Әле әйтеп бетермәдең. Суык клубта. Дигән япмадыгыз. Буранны көн иде, аннан соң ул вакытта бит нәзрәк. Шундый кризис чоры булды микән инде, авырлыкларда булган вакыттыр инде, бәлкем аларда шундый азнак аягында гадәт никах ашын, никах туен келеш ягында уздыралар. Баштан да булды. Булдымы ул ансы? Инде законный язылыш Кыз зату кичәсе. Кыз зату кичәсе була инде, һәрбер никах укытуда Зейнәпләрдә булды, Сарлыда, Азнакайда. Братны алдан. Юк, берәр ай алдан булгандыр. Аннан соң декабрь аена киләүккә инде. Без бит студентлар. Шул мәдәният сәнгать институтында кирәк, дәрескә йөрергә кирәк, экзаменнарга әзерләнергә кирәк. Ну, шулай да инде туйда әйтәсе килә. Кияүгә дә чыгасы килә. Өйләнәсе килә. Шулай. Нигә җәйкене түгел? Җәйгә калырга безнең мөмкинлек юк, чөнки безне ике якка практикага җибәргә тиешләр иде. Шул декабрь бит инде. Анда без инде хәл итәргә тиеш идек, кайтасын, кайда яңадан укуны бетергәннән соң каласын дигәндәй. Ул вакытта җибәрү бар, направление белән җибәрәләр дип бит инде төрле районга дигәндәй үзенең выпускникларын. Шуңа күрә без аерылып китмәс өчен тизрәк өйләнеп инде икебез бергә калыр өчен biz бирдек заявление, biz ирле хатынны булабыз һәм без ирле хатынны булгач инде безгә калырга бергә практика үтәргә рөхсәт бирәләр. Әгәр дә инде өйләнмәгән кеше кияүгә чыкмаган булса инде, шуңа күрә никакой. Әйе, төрле икебезне ике якка җибәргә тиешләр. Шунда нәрсә? Никахка кайтыр көнне паромны яптылар. Без менә безнең теге якка төшерүче була. Бу көз көнне инде ноябрьдә әйтәм, бер ай алдан никах булды бит инде безнең. Паромны яптылар, дулкыннар бик биек иде. 7 бал. Әйе, шулай була инде, нидер. Ярым. Без шул паром белән генә кайтырбыз дип бераз соңарыбрак чыгып киткән идек инде. Шул паромга эләгәбез дип, ярты көне безне утырдык. Караңгылар төшә башлады. Бит Азнакайга кайтырга бит хайран. Кире моннан килеп, Шаллы аркылы рыбныйны балык бистәсен кисеп чыгып, икенче юл белән көчкәләгән никахка кайтып җиттек. Безнең өлгердек, кунаклар инде әлбәттә савышлаганнар, барып беткәннәр, әмма таралышмаганнар иде, ара бетсәләр дә калдылар. Инде әлбәттә безнең тормышта шулай бик җиңел генә түгел, шундый барыбер дә бер төрле сынаулары белән башланып китте. Һәм инде авырлыклар дип әле әйткәчне шуны әйтәсем килә. Чынлап бер кешенең тормышында бик җайлыгына, уңайлыгына бар. Бар сынаулар нинди булса килеп баса каршыңа әлбәттә шуны әйтәсем килә инде тормышлар матур булсын, сынаулар гына булмасын һәм булса да аларны горур рәвештә үтә торган сынаулар булсын. Әлбәттә менә бу алдагы елыбыз, әлбәттә алдагы киләсе елыбыз кешеләргә матур тормыш алып килсен. Әйтәләр бит инде теге маймыл елды дип, нигәдер утлы маймылмы дип әйтәләр бит әле килә дип, әйме? Утлы булса безнең су бар бит сүндерәбез. Шулай булсын инде, әле бит әле бик көткән карлар да бик яумый. Ансы да бар. Әйе, суытырга. Шуңа күрә бик каты кызып китергә, һәм инде маймылланырга язмасын, тормышлар матур, тигез генә барса, әлбәттә тормыш башлаган кеше өчен дә, тормыш иткән кеше өчен дә ул бик мөһим бит инде бу дөньяда. Бу ел мәсәгә ничегрәк булды менә? Узып баручы ел
Зейнеп Фархетдиноваға уңыштырақ болдыңыз Зөфәровқа қарағанда. Зейнеп өмір бойы уңыштырақ. Жоқ, аның жылы еді. Жылы боларақ та 2 рет уңыштырақ болды десем, болған жылдарға қарағанда бәлкім дұрыстыр. Зейнеп шағыстырғанда мен қарағанда тырышырақ деп айтсам дұрыс болады. Жыр ижат жағынан ол келді жабышып, умырып жырларында қар уақыт ішлеті, дүрттер, аранжировка саушы егітлер, музыкатлар қар уақыт, аңа үшшілер, мен ашират келіп те жетмей қай уақыт. Соңа көре... Нұрша болдың өне кел. Мен былай тұрмышта от. Соңа көре... Сүйленген бола бейті. Не? Яқшы біздің де мұғжиза. Бітірді жоқ, уақытаған енді ейлем. Тағын бақтың ба? 2016 жылда міне сіз сәхнеде 25 ел деген программа шығашы. Қазір анықлы әзірліктер бар деп, әзірлік өткен деп ешіткенім. Соны сөйлен бейтінді міне жыл бойы Зейнеп жырлар әзірлей. Мен аширатлары жетіп кіна келе аранжировкалар жасатырға. Жырлар вагон-вагон болады. 25 жыл деп яқшы. Недегіз, жырлар вагон-вагон. 25 жыл деп сәхнеге шығу мен нешегірек болды. Екегіз бірге дуэт боларақ шықтыңыз ма сіз? Мен қатырлейм бірінші Зейнеп Фархетдинова кассеталары менде бар әлі. Бұлғандар... Идей болған кассетларының бірсі не? Біздің Татарстанда бетінде көп кіне төбәклерге, регионларға қарағанда бұл бизнесті бәтекме шушы кассетлар шығару бик олдыңғы еді. Біз Түркияге 96 елда Түрквизион конкурсына барғанда инде қыстырып бардық. Зөфәр олыг әлі бұл кассетларын бүләк етербіз, татар кішілері келіп шығыр, бәлкім шулай деп, танышу үшін деп, біз алып барған ек, шынап да. Онда кімдер келген бик көп кімдер? Башқа регионлар болған. Болды. Қазақстан, Қырғызстан, Өзбекстан, Әзербайжандар болдылар. Тілілер. Ну вот шунда алып барған егінде бетесім келі. Ол вақыттан ол бізде шушы кассеталар шығару. Біздің бүтіндер тирентін кірсек, Татарстан Автоном Республикадан башланған болса да, Ресей көлемінде яшайында Автоном республика болса да, көп күні Союз республикасына келген, ол уақытта болды әр республиканың бірінші, екінші дәрежедегі жершілері барды. Татарстаннан Зейнеп барды бетінде, мен де шунда едім. Қырында жүрген. Шунда шушы кассетларын көргеш, шушы республикалардан келген. Қажетленділер, бізде бет мұндай нәрсе жоқ. Көресіз ме? Біздің Татарстанда шоу-бизнес деген процесс бар еді. Мен шоңада сүйініп қайтым, шыннан да барбір біздің татар сәнғатты көп кіне төбәклер білен шағыстырған, көп кіне миллетлер білен шағыстырғанда алда бара. Шойда бірінші жыр деймін, ең бірінші сізді танытқан жыр? Ең бірінші мені танытқан жыр? Олар ма Леонаршы бар емелі жырлар? Бар еді, табиғатта ТНВ каналы үшін. Наил Қасымовның төшірділер, концерттен төшірділер мен әйіске түшті. Анда жырлаған емәлі мен дуэт білен енді әлбәтті. Ең бірінші язмалар шул телевидениеда яңғыры башлады. Зәңгәр қыңар, мен сені яратам. Мен сені яратам. Аннан соңа көп кавер версиялар кетті жырға. Ауыл деген жыр, аннан соң ұзата барма деген жырлар менің шул бір шырда шықтылар. Міне шындай жырлар. Ең бірінші башлаған дуэттіғіз, ғұммен сіз ғұммен ғайле қырғанда шындай пландар болғандар бітіне бірге ғайле қырып, бірге концертлар да қойып еребіз деп. Әлбетті. Ол бітінде бар-бар стратегия, план, аңлашыла ке ғашық болу да енді. Студент вақыттан бірге қойып ере башладық концертларын. Міне? Бірге оқыдық, біз шоңа көрі бірге оқыдық, анан енді Дұрысымды әйткенде, мен қосылып кетем әлі. Армиядан қайтты. Өзімнің подсобник ішлері білер, тури-тури. Мен әршеттер турадым. Мен вообще шығып кеттім темадан. 86 жылда мен армия сафларынан қайтып, Зейнепке көзім түшіп, ғашық болып. Біз енді дұрысын әйткенде, мәйтем Зейнеп, өзіңіз бетінде финанслысы келе, іш керек. Ішлер ол уақытта менің финанс институтында, һәм шулай оқ Ғалимнар йортында 2 коллективім бар еді. Аннарсын урам жиштырадыр, ботанический урамда тұрған уақытта Зейнеп анда тәрбиеші болып ішедір. Вьетнамдар ол уақытта келгенлері біздің елімізді басып алғанлары біз ол уақытта. Біз енді 80-ші жылларда Буаның бүтін ауылдарында, аннарсын Қырғызстандарында шулық жайкіндерінде әшлеп қойттық.
Бізге қамыр ризығын басыра керек. Біз көңілес яшапсың, тегі уақыт ұзғаны сезімейді. Әйткім сирек шұбарым деп үйреткеннер емеңа. Шулай. Біз бұнда қамыр басабыз, қазір майна ретеле керек ме, жоқ ма? Жоқ, шул кеш басам енді міне. Басабыз. Неше емірқаға, неше көкейге деп сұрадыр. Жоқ, көкейлер салмайм енді. Бір ашылай басып қарайым әлі. Емірқасыз бұны? Емірқасыз. Писук бар ма ол бір ерақта? Әзірек кілі шыны да. Бар, писукі да бар. Түсі қамырының біраз қызарып кетсін үшін, түсі үшін дегенде мен ашылай салайым әлі. Писук салалар. Су болды, ярты стакан шамасы. Көп тұндырмағамысам енді. Бір стакан май. Сөз білем мауғып. Яры естілі құйсағыз енді шықты яры. Мәшілай қоябыз да. Әм ұн керек болар бір енді. Ұн керек болар енді, аннан соң біраз ғана мәшілай. Суды да салабыз. Сол жібәрі кәл, жұмшақлығы үшін. Енді біз салайсақ іштері керек. Сіздің балашатта, шыл балашаттан бір керек кеш бейрам табырында нәрсейді? Әліктен, қатерлім біздің балашатта пилмен енді ол. Әлі ол уақыттарда бар еді, ол пилменлер деп етек 60-70-лерде, 70-ші жылларда. Мен бейгерек тағын әлі қайки. 70-лерде фарабиңа келесі жылға 50 яш туғаштары, 70-ші жылда мен неше яш боласың әлі, 4 кіре яш бейді. Жоқ, 75-лерде мен 70 бейт аламын, 79-за қәтілі. Әлбәтті ол пилмен қар уақытта болған. Сізде де бар ей? Бар ей, әлбәтті. Ол бірге бүтін қойлардан жиылып. Оливье? Оливьелар жоқ енді, тутырма бар еді, тутырма ясылар еді әнелі. Тутырма ең күтілген мал сұйға. Мал ішек. Сіздің бетберегіз асылға яғында болса екенші балым істесі бұл қазан тейресі? Қоз үрдекнің ішлерінен, башларынан, ояқларынан бүтінісінен ішленген бәл ішлер яш. Ол ең матур ризық, ең тәмлі ризық болайын дейін оңай берімленді. Ешлер, бала шағалары болған, көбірек болған балалар, современный стильдейін оливьелар, түрлі салатлар білен ясап, оңайларына қаршы алу бар еді енді. Менің өзім гіне абайларым зор енді, мен өзімнің шырғылар, туған абайларым әнейімнің кәшілері бар еді көрші ауылда, Башқұртстанда. Мен шында қоршаларға барадырым яңа еліні. Әр вақыт көбірек балалары болған жерде бейренлерде бүтін үші де аның ненге ауыр болса да жеңгірек өтәбеді ол. Шында барадырық енді. Мен шында қоршаладырым. Анда енді ясыдырық қой бір салатларыны анысы-мұнсын ясыдырық. Нәрсе тәсін келі енді. Яңайлар көңілі ұзған табынлы, мұллы болған енді. Мұстар бізде сізге телеп қолабыз шындай табынлар, бүгінге табынларығыз қазлы да, үрдәкілі да, тұтырмалы да, қобақ бәлішлі да, пилменлі, қобақ бәліші да болсын. Енді қазіргі уақытта неше керек яңайлы қаршылар, һәм ғұмен яңайлыны бірер қашан юлда қаршы алғанлары болды екен біздің бүгінгі қонақтарымыздың білер біз бірнеше минуттан, яғни тәмлі кірішті реклама. Достар, тәмлі кірәші бізде бәйрәмші шығарылыш бірнеше сағаттан яңа ел. Әм бізде қонақта бүгін яратқан жүріштарымыз Зейнеп Фарқидинова, Зуфар Билалов. Бәліш пішірелер, оливье салатты ясылар. Нәрсе келіп шығар, енді білеріміз. Білмейміз. Тапшыру ақырында. Біздің қамыр басылды, қонақ тақтасын біздің істәліміз. Қонақ тақтасы рөлін өтәді деп етті. Әліміз һәм қамыр әзір, қамырны енді. Қазір сөндірді менен болады. Шында қойсақта болады. Қазір ұшылайттырып, біз енді тобаға бісмеллайтып салабыз да. Менің әлі Зейнеп Фарқидинова қамыр ризығы әзірлегенін қыммен көргенім жоқ. Мен көптен қиялланған ең. Сенде көргенім жоқ. Пішірмейм әлі, ә? Енді бұлай ешіндегіне құштыратлар. Ерші әзірен тұрған ризық мәймін. Нәрсе құшасың, шын әзірен. Мұнда қазір зәңгәр экранлар қаршында бек мақтап тұрасың келмей, ләкин пішірген әрбір ризығы тәмді бола, әрбірісі оңашлық. Қамыр ризығы ол бек ұзаққа сузғаны яратмай, оның білен тезгіне әшкетерге керек. Алайса біздің меш әзір енді? Меш әзір, міне қамырыбыз бек кемшақ. Һәм біз марға ең бірінші салабыз түпке рис білен ярма, шебе ярмасы. Шебе де біз енді. Шебе ярмасы, тар ярмасы? Тар ярмасы. Тар өзірек соңырға тейшеді. Қабақ білен бұтамайбыз деме? Жоқ, қабақ білен бұтамайбыз, түпке міне шушыны салабыз матур етті. Қабағында бістәгіз балады. Қабақның мен... Қара нешік матур тұрадым қабақның. Ай, бейгірек. Ұңған келінлер кебек, ә? Бұл тар ярмасынан да бағарақ болған ақыры. Тұрышты енді. Тұрышқан, бекті. Ой, менемді. Иде де турашамысың олшылай, мұнда ғана шылай? Зөфәр абайың бек матур тұры, ол табынға колбасалар, аның қолы арқылы колбасаларына, сырларына, шындай балық деп айтайық, тур етірған нәрселеріні бүтінісін ол туры менің арқағына ашанып тапшырам. Ұлларығызын әзірлейсің өміне, ұлы тұрмышқа дейін тек шылай.
Кызлар түгел. Yo, bulsa indi, nurlar deyip әлі. Kimге әлеге бит әлі? Менә шулай, без моны хәзер Kimге әлегелер бит? Әниләр пешергән вакытта кырында йөриләр инде кемнәсендә теге. Әни ашыга бирdik. Өшеп әйләнеп үтәләр. Кайчан Бәрәңге тарта беләмсең егетләр? Алар гына белмәсләр инде. Беләләр. Менә тәрбия дигәннән мин инде үзем егетләр тәрбияләгәнем юк. Егетләргә тәрбияне инде булырга тиешме? Андый әйтә торган бер нинди гадәтем бар. Макаренконың методикасы ял итә. Педагог. Ял итә. Юк, хәзерге битендә башка замана шур үзгәрде. Үзең беләсең, технологиялар, мөмкинлекләр, интернетта кирсәң, бөтен нәрсә бар шуңа күрә балаларны әлеге кебек бәшә бер кылап, кайышлап үстерә торган замана түгел дип уйлыйм. Нишә без bundan булганга чейрә тиеш түгелме? Мин алай теге балаларга артык кырыс булды дип әйтә алмыйм, ләкин бала чакларында бик кыламаган вакытларында ләккәләрдә, шмакка бастыруда анда Кайыш дидем бераз гына. Утны сүндереп. Ну булды инде шәп булмас, ләкин һаман кайышлап булмый бит инде балаларны. Бер-ике җитә. Теге анысы теге пряник белән кайыш дигән андый методта түгел. Дөресен генә мин балалар белән бигрәк менә ул бит һәр 22 яшендә дусларча яшим. Яшүсмер вакытында ук аның белән аңлашып, теге бөтен нәрсәне яни белергә тиеш түгел бит инде. Ул вакытта аның белән аңлашып, аннан соң әзрәк үсә төшкәч инде 20 яшьләр тирәсендә ул әнисе белән серләрне уртаклаша башлады, ләкин шулай да минем методика буенча, минем аңлавым буенча үзем менә күңелем белән ничек тыям. Малайлар белән әти кеше дус булырга тиеш. Әти белән малай гына түгел, алар арасында дуслык булырга тиеш. Чын иратлар дуслыгы шул вакытта гына миңа калса киләчәкне төзеп була. Без монда шибе җибәрәбез. Андый әйе. Алай булса, киңәшкә килә аласың. Җимеш сибе җибәрәбез балалык өчен әлбәттә мин песок атыштырмын. Бер кашына бисек салмый. Юк, песок салмыйм, майны да чыккач кына, пешеп чыккач кына борынгыча дигәндәй эретеп өстенә сибәбез. Шулай. Бу балалык өчен инде бераз гына моторлык өчен. Әле безнең бар камырыбыз үстенә капларга да. Әйе, капларга кирәк. Хәзер менә җайлап, ипләп кенә. Элегрәк мин хәтерлим, безнең үзебездә авыл мише бар, анда пешкән ул ризыклар шундый тәмле иде. Менә сезнең бармы әле бер авылда? Авыл мишендә, авыл мише команда. Иш алдында пешкән ризыклар, ул инде хәзер алты мишләр бетте бит инде алар. Заманы бит инде, заманы вачларга бик баташмыйлар, ләкин бар менә кунакларда булган бар, менә үзебезнең Балтачакларында әлегә хәзер газлары булса да, ләкин махсус шушы пиш кулланучылар кулланып, пиш алдында пешергән кыймаклар, төрле ризыклар бик тәмле булар. Инде башкача. Яхшы, безнең бәйрәм яңа ел дигәннән инде мин вәгъдә биргән идем. Без булай куябыз да. Тамашачыларыбызга берәр төрле кызыклы яңа ел турында сөйләргә. Бер елны кызык булды бу 2000 еллар вакыты, ялгышмасам, булдык без Прагада. Ул дуслар әйдәгез бергәләп Прагага барып, Чехиягә барып, яңа елны катлыйк әле. Замокны күреп, алар бара алмадылар. Берсенең бер гаиләнең эше буенча китә алмады, җитәкче, икенчесе авыртып китте дә. Алар чакырды, Алар калды. Ләкин бер дә үкенмәдек, шуннан да ул барып күрә кирәк мотор теге Европа шәһәре, тарихи урыннарны. Әйе, менә шунда без Зәйнәп белән яңа ел кашага бардык. Прагадан 80 чакрым, 90 чакрым читтә. Замок бер иске генә шушы замокта, анда соңгы 11-12 ел гомерен уздырган Жакомо Казанова дигән тарихта билгеле бер адәм заты, шунда адәм заты ди. Әйе, шунда кашалдык, бик кызык булды, үзенчәлекле программа әзерләнгән иде, анда төрле кичке бальный теге биюләр, дворцовый биюләргә киемнәрне алыштырып, әйе, нәкъ шулай. Киемнәрне алыштырып, андагы киемнәрне театрализованный салютларда булды, ризыкларда. Гомумән Сына булды шпагалар белән, әйдә, сюда. Арасына барып җитмәде. Персат белән мин сезне дуэльгә чакырамнар. Үзе бер мөгъҗиза дип әйтим икән, шулай кына булды. Шуннан без кайттык та, минем нәкъ 5нче гыйнвар көнне туган көндә туры килде. Татар җырының 2нче елы башланганнан Камал театрында Татар ул январда буладыр бит. Әйе, гыйнварның 5-ндә нәкъ шушы көнгә кайтып төштек. Туган көн Татар җыры алтын барыс. Бөтенесе бергә шулай туры килеп, рәхәткә дип әйтим без. Безнең Оливье нишесен әле. Оливье сөйләшәбез шундый. Менә бәлешне тыгабыз да, аларны ясап бетерәбез. Икәүләшеп ясап бетерәбез. Без бит әле барып килдек Ших илләренә, Чехия илләренә. Монда Безнең бәлешне эше бетте кебек инде. Әйе, шулай. Мин
Әле нитеге усталык юк инде буларга. Булай матур чыга үзе. Ярым, чыгамы? Авыл ша. Зейнеп. Һәр вакыт ашарга пешердиме? Һәр вакыт мин әле ни булдыра алмыйм дип пешерә. Һәм һәр вакытта телеңе jutарлык итеп тәмле итеп пешерә. Менә мин үзем теге. Рәхмәт итәм. Әни Майсалар минем әни. Юк, малайсың. Әни дә баягы әни сөйлим. Әйтәм, Һәр вакыт тәмле пешергән ризык нәме? Безнең улы апабыз да инде менә Симбик апа балаларын үстерүшкә ярдәм иткән. Хәзерге көнгә кадәр апа да бик тәмле пешерә ризыкны шуңа күрә без инде әзрәктәге бузылып киткәнбез теге. Тәмле тоемлау да әйбәт кенә. Шуңа күрә Зәйнәп алардан калышмый. Кай вакыт уздырып та китә дип әйтсәм. Я әзерме бу? Әзер булат, әйдә пешереп ал. Инде ашыгысы килә, тиз генә. Шабит пешәме? Тәмле булып. Булды. Алла бирсә, берничә минут һәммәбезнең бәлеш әзер. Моң аршы без әзерлек инде данлыклы Оливье сатны әзерләп бетик, турашып бетерик. Тырыштым. Зифер абый бик тырышкан итне. Өстенә үк салып куйган бәрәңгенең. Әйе. Дөресләгән инде, әйдә. Хәзер инде күкәйдә тиз генә. Күкәйдә инде Йомырханы. Турыйбыз да. Чистартам. Әйдәгез, мин чистартам. Миңа. Менә эш бүленеше булсын әле. Мин бушадым. Карап торам. Ничә белән дә кишер бар. Кыяр турарга кирәк шулай бит? Кайсын турасын? Кишерне туры. Бушакны туры. Бушакны туры. Әйдә, тор. Кишерне турарга кирәк. Кыяр. Ничек түгәрәкләпме турарга? Кубик белән түгәрәк повар сезнең гаиләдә. Шулай ук вак итеп кенә, бик матур итеп кенә, опа. Әйе. Ятабыз? Әйдә, син берсен. Мин дә булышыммы? Чистартам. Мин ярдәм итә аламсыз? Безнең бу туралган Bizlar için bu soğuk belki bular mümkün çünkü bizim kolektif zor. Uşatabız mı? Әйе. Kalkımısını anlasın uşatırdı şunda. Әлеге. Мұны итіне ең баста қалдырып, әйді. Солай болсын. Зейнеп апа өзіңіз Ярады. бұлдырып, нешегірі қаллар, қиярларыңыз көрдік тұра, ет көпағына. Қияртәм бар ма? Қияртәм бар. 25 ел, 27 ел дейтін бірге. Әйе. Кішірен ашты. Ол сізге паспорт бойынша? Әйе, паспорт бойынша. Пешет бойынша? Сырый ғалі. Біздің яшілер, әлі біздің етік барысы алда деп. Біздің де әлі барысы алда? Әлбетте, түзде yok. Шул бірінші үйленішкен елларда, әм қазіргі уақытта мүнәсәбәтләр, ол нендір үзгәріш кешірем ол, нендір башқа бір сифатқа көшем ол. Білесіп ет, мәхәбәт бар му ол, мәхәбәт яшейм ол деп сырылар. Турасын сырый ғали. Бір қияр алып берсең? Әйде. Ол үш қияр алып берем, сіз жауап қана беріңіз. Әйде, Мен қалса кішілік дүниесі барлыққа келгені белі, шушы мәғіне турында, шушы мәхәбәт турында уйланып, сөйленіп, қары уақыт. Әлбәтте, бір яқтан қарасаң ол, нешік деп айтайым, фәлсәфи тема, фәлсәфи яқтан кірсең де, оңлашыға бола, деген айтып қарасаң да оңларға бола. Бәрібір, әрбір пар үшін, бұл ғайлә мәхәбәті, бұл әрбір кіші, бұл мәғіне түрлі шөйді, түрлі индивидуал еді. Әйе, индивидуал. Анда бір кішінікінде айырымына анализ беріп болмай. Әмінаның тегі яшайған сайын нешіктір түрліше өзгеріштер кешеру, ол әлбәтте бар. Ол тегі нашарлыққа түл, яқшы сифаттан екінші яқшы сифатқа, екінші түрлі матур түштері Сіздің ғайләді ауыр бар-бар, гіл кіші алдында, әр уақыт біліп тұралар, әр бір адымны көріп тұралар. Бар-бір бұлғандыр енді жанатарлар Зейнеп Фарқидинның, Зифар Билаловның, бар-бір қызығушылар да бар, кіндәшімшілер де бардыр бейтін, әлбәтте достар да бар адетіне мансында. Нешігерек сізге нәрсе бұлышты, жеңіп шығарға мінә шолық, ұсал көздеріне де, яман көздеріне де деп етейік. Әр уақытына шындай ғайлы қаларға. Сұң нәрсе айтасын келем менің енді. Сірі неде деп етейік әді? Бар ма аның бір әр түрлі? Сірлері бір-біріңін алынау енді, әлбәтті аңарға тұрышу, ең бірінші рәтті. Әгерді яратығына құрмет етерге керек сөйлеген кішіңіне тұрмышқа әлбәтті не түгіл дегені. Бір галочка үшіңіне түгіл енді кеуге шу, мәселен, өзіңе яр сөйлеу дегенде. Үйлену үшіңіне түгіл? Сөйлену үшіңіне түгіл, мені қалық бет ол біліп әйті, дұрыс әйті бет ол, текмәгіне түгіл. Шуңа күрә ауырлыклары да була, аның тормышта төрле период була инде ул. Әмма
Шу периодта нәрсе эшләр кирәк Аны менә килгән. игътибар итеп каты укмаска кирәк мәсәлән. Нинди период булганда мин монда кыяр белән мавык торам. Нинди периодта насыйп исәннә? Мәсәлән, хатын-кыз бит инде Тун кирәк периоды менә, тун кирәк булган период. Әйе, тун кирәк. Машинаны кабул Фатирны, әйе. Авылга кайтып китәсең. Фатирга матур шкаф. Юк, менә нинди периодта кияүгә чыккач, әлбәттә, бәби белән бала турында уйлый башлый һәрбер гаилә. Әлбәттә, бу период түгелмени, бу периодта хатын-кызның үзенең бер тәртибе, үзенең бер шөгыле һәм инде bir türlü keyfi була бит инде. Бу период түгелме? Шуңа күрә бу шушындай тормышта була торган үзгәрешләрне аңлап, бер-береңне ярдәм итеп, кул биреп, үткәрергә һәм шулай итеп ярдәм итеп балалар тәрбияләшкәндә менә теге кичкә чагында бит егер 1 яшькә кадәр күтәреп йөрдем. Ярай инде балам җылама, хәзер булар реклама дип. Зөфәр, әлбәттә. Без пленкаларны хәзер булар реклама. Шәкаштырадыр, Зөфәр миңа ярдәм итәдер. Ул вакытта бит Безнең эше бетте түгелме соң инде? Майонез хәзер. Достар, шуның белән оливье салаты әзер. Монда инде соңгы штрихлар гына калды. Миңа калса, һәм нәрсә, майонез белән булгатасына калдым. Эше тамам. Эш тамам булгач, бездә гадәттә bir җир башкармыйча китмиләр иде бер качанда. Менә хәзер безнең бәлеш тәпшип чыгачак салат та әзер, без монда әле ниятләп торабыз тагын коктейль ясарга. Бәлки моны без реклама барышында күрсәтербез. Коктейльгә алабыз. Туңдырма. Пломбир. Пломбир. Сок. Икесен бергә. Блендер белән болгатып. Бернди, менә безнең балалар шуны ярата инде. Үзебез дә шулай ярата. Натураль продукт дип әйтергә кирәк. Яны берәр матур дип, соңгы вакытта мин беләм сез кышкырамансыз, бик матур җырлыйсыз. Безнең бит 31 декабрь бер куплет яисә кушымтасын булса да башкарсагыз, 2 тавышка без бик рәхәтләнеп тыңларбыз. Без дип әйтәм инде мин һәм безнең тамашачыларыбыз, тәмле көрәшне караучылар, яңа ел алдыннан шундый матур җыр булар ел. Яңа ел бүләге. Сездән бүләк. 5-нче куплет ярый. Как раз парлар турында. Мин сезнең вокал, дирижер, давай. Каналистай. Тактан башлыйбызмы? Так, кинәт кенә булды бит, каушап калдык. Баяным юк инде, каушамас. Сен баша? Каналист. Каналист сиңа, онда безнең бит тавышлар икебезнең ике төрле. Мин әзрәк... Мин альтушка, ул тенор. Ул, югары тавышта мин бераз... Җайсыздыр, а? Бик, без инде шулай тормыш итә, керен генә бер-беребезгә шулай җайлашасың инде, Курбычларда сизелә бер раз. Анда мин инде. Миңа йөгереп йөргә туры килә. Кемдә монда? Кем кайда ничек алып чыга инде? Я, кышкыраман. Менә тагын җиргә карлар ява. Бөтен нәрсә тулган төсле кар астына. Карлар ява, көннәр ява, айлар ява. Сине күрәм айлар, еллар карашында. Син гомер агышларым, син минем сагышларым, син минем шатлык идең, югалту табышларым, син минем сагышларым. Ай, җылатасыз. Син гомер агышларым. Шабашан түзмәдем. Аплодисменты афәрин. Алкышлар, зур рәхмәт. Татарстанда калган җырлары. Зәйнәп Фәргудинова, Зөфәр Билалов. Һәм дирижер Булат Байрамов. Атка заман дирижер. Рәхмәт. Тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл заводы ачык акционерлык җәмгыятенә
зур рәхмәтләребезне белдерәбез һәм аларны да якынлашып килүче 2016 ел белән тәбрик итәбез. Кукмара Сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт-саба Германия технологиясе буенча үзебездә Россиядә җитештерелә. Һәм яңалык Кукмара мәрмәр истекле инновацион савыт-сабалар тәкъдим итә. Мондый югары технологик төслек сезнең савыт-сабагызның тышкы кыяфәтен бизәп, аны чистартуны җиңелләштерә һәм сезгә тагын да яхшырак кулинар шедеврлар ясарга ярдәм итә. Кастрюль, табак һәм чуеннарны Кукмара коллекциясендә табарсыз һәм һәрбер Кукмара коллекциясының менә шул табаларның кастрюльләрнең астында Кукмараның үзенең фирменный логотипы бар. Кукмара дип язылган, бары тик сыйфатлы һәм дөрес һәм тәмле пешерә торган савыт-сабалар гына алыгыз. Тәмле көрәштә реклама. Бәйрәм табыны әзер, бәлеш пеште, коктейль монда, коктейль кайнаттык, кунаклар җыелган. Я, инде ашыйсы гына калды Хуҗабикә. Зәйнәп апа, безнең сыйлаучы, бәлеш белән. Моны кисергә кирәк инде әлбәттә. Капкашны мин белмим, сездән чыгашлар. Төрле җирдә төрлечә. Каядыр булай өлешләп кисеп бирәләр әйе. Пирог булайнансы, бусы бәлеш. Бәлеш өстен ашып. Өстен ашып, аның иченә май салып. Иченә әлбәттә май салырга кирәк. Пирогка инде аңарга пешергәндә май салып пешерәсең иченә. Ул кисеп бирелә инде. Мин андай бик тәгә кулинарный способностьларым дип әйтәсем килә инде бик ни түгел. Шуңа күрә менә ничек булдыралам, әлбәттә бәлеш инде. Кашыгың бәләкәйрәк. Хәзер. Менә моны кашык. Без менә моны алабыз хәзер Булат, Ага. Менә шулай үзегез булдырасыз. Өстен салдырабыз инде бәлешебезне. Ай, булган бит бу. Алып куябыз да. Хәзер без монларга Исе кабак исе килә торган. Кабак бәлешеннән ит исе килмәс. Ит бәлеше булмый инде. Менә шулай без аңарга шулай итеп салабыз майны. Әйбәтләп. Пешеп чыкканмы дигән сорауга җавап бик гади, ничек пешмәсен. Эребеткән. Моның төшләре дә менә шулай итеп без аңарга тәмин итеп. Минем зур кашыгым дип менә барабыз зур кашыгыз. Шама белән генә. Коллектив зур. Аңлашылды. Әле бүген бөтенсе монда. Хәзер монда программа тәвәккәл ашыбыз да, кайтабыз иләргә яңа каршыларга. Шакалык. Так. Камырышны шулай итеп бутый. Без чиратка тезелдек. Әйдә, Булат, сиңа иң беренче чиратта салып бирәм. Зәйнәп белән Булат кылабызлар. Так. Миңа әзрәк калса. Карарлык кына булса, безгә җитәчәк. Кара булмаса, нәрсә? Кара булмас. Моны әйбәтләп бутарга кирәк инде әлбәттә. Баштаймы? Кабагын күбрәк. Зөфәр абый, сез гаиләдә хуҗа, әти кеше. Диетический булайынды. Тагы зуррагын бирәм. Я, без үзебезгә кап карыйбыз бу бәлешләрне. Давай-ка, әйдәле. Башлай. Башлыймы? Шмәтәгем, җаным. Ишеттегезме җаным дия? Ясым булайсыга дәшә 27 ел яшәп җаным дип дәшергә бер-бер. Җитә кап карыгыз. Ага, булсын. Әйдә Булат сиңа. Иң тәмсез сиңа. Салаты да бар, салаты да бар. Салат вообще класс. Булды. Шулай итеп, мәкремне. Кап карыйбызмы? Ал җайында. Минем мотор кабында. Һәм шулай итеп, бисмилlah. Камырын да хәзер. Йомшак шундый. Бу эри. Эреп китә. Шулаймы? Ага, бик тәмле үзегезгә кап карыйсызмы? Ярар, кабырмын. Мин менә тышын. Карана. Ярар, шун сиярша. Яңа ел белән дип әйя. Бәйрәм белән. 2016 ел белән. Бәле. Тәмле Ризык булмый. Тәмле ризыклы еллар булсын киләчәктә дә. Кап карагыз. Кап карыйм инде, бабак белән бергә. Нәрсә диләр бит, әгәр дә ярмага май күбрәк эләксә, тәмле була ди. Буткага ярма буткасын, ярма бәлешенә. Булган бу дип әйтәсең. Майны күбрәк салсаң тәмле була иде. Ләкин минем сез ашламагыз инде, минем сезнең саатында ашап карыйсы килә. Әле сез ясаган салатларны ашаганым юк. Дегустация өчен генә үзем. Мин монда бүген дегустатор. Бүген үзем юк, кирәк. Юк. Ярар инде. Майонезы үзең сайлап алган майонез. Бик тәмле. Бик тәмле. Майонез белән кушып ашасаң. Бик тәмле керә. Яңа ел миндә башланды, дуслар. Миндә шул килә. Сезгә беренче сәгатьтән киләчәк. Миңа инде килеп җитте. Я, әлбәттә, сез бүген килгән өчен, катнашкан өчен әлеге программабызда
Яңа ел каршыларга менә беренче сәгать вакыт калып бара. Курыкмаган өчен бүгенкиләргә, кардан, бураннан, суык һава торышыннан сезгә безнең тапшырыбызның яраткан генераль спонсоры булган Кукмара металл савыты заводы ашык акционерлар җәмгыятеннән әлеге табалар сезгә. Һәм шундый ук таба. Рәхмәт. Кимсенмәсен өчен. Шулай ук 8 мартка булса да бер тапкыр елга бер нәрсә кыздырып әмәлләп йомырка чәчәген, йомырка тәбәсе өчен әйеп айрым таба. Мисал үзең Рәхмәт. Сүзләр таба. Бик зур рәхмәт бүген кабатлап әйтәм килгәнегез өчен. Шуны менә чып-чын дөп-дөрес оливье салаты ясаган өчен хрестоматия буенча ясагандай. Артык җирдә юк, ким җирдә юк, бик тәмле бәлеш килеп чыккан. Гомумән бүгенге күңелле тапшыру өчен зур рәхмәт сезгә. Инде хәзер теләкләрне ишетергә була безнең тамашачыларыбызга яңа елга беренче сәгать вакыт калып бара. Монда практиковать иттек, кайту белән оливьены ясап куябыз. Алайса, яңа елда тынычлык булсын, әлбәттә, тормышлар матур булсын, илләрдә тынычлык булсын дип телибез. Иң мөһиме шул. Һәм инде саулык, сәламәтлек белән киләсе елларда матур итеп шаулашып, гөрләшеп, яшәргәсен, җырлар аша күрешеп торыйк, очрашып торгайсын. Матур сүзләр Зәйнәп, әлбәттә мин дә кушылам Зәйнәпнең теләкләренә. Ил көннәребездә тынычлык булсын, әлбәттә. Бая да әйтеп үттем, сәламәтлеккә интегеп яшәмик, барыбыз да сәламәт булыйк. Киләсе елларыбызда шушы матур, тәмле, ризыклы булсын. Балаларыбыз сәламәт булсын, булганнары акыллы булсын, туасы балалар. Матур авазлар китереп, матур дөньяларга тусыннар. Яңа еллар белән. Яңа ел белән дуслар, барлык ТМТV тамашачыларын котлыйбыз. Якынлашып килүче 2016 ел белән бары тик иң изге матур теләкләр. Яңа елда да гел очрашып торгайсын, матур тапшырулар, матур җырлар, матур клиплар аша. Инде без сезне чын күңелдән котлыйбыз. Сезне дә котлыйбыз. Яңа 2016 ел белән киләсе ел бу елдан да тагы да уңышлырак булсын һәм матуррак, ямьлерәк булсын. Бәйрәм белән дуслар. Амин шулай. Яңа ел белән. Әйдәгез. Яңа ел белән.